Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасяншина. Тяжелым сердцем мы все собрались здесь. Бөгелмәдә Украинада халак булган якташыбыз белән хушлаштылар. На здоровье не жалуетесь? Нет, все отлично. Әлмәттә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш бара. Сегодня работа будет несколько построена другим образом. Практически все представленные объекты требуют так или иначе принятия некого решения. Шәһәр төзелеше советының чираттагы утырышы узды. Бүгенге чыгарылышыбыз кайгылы хәбәрдән башлана. Бөгелмәдә Украинада халак булган Данил Казаков белән хушлаштылар. Мәтәм митинги техника йортында узды. Тантанада Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рифнур Сөләйманов, беренче разведка взводы командиры Дмитрий Соколов катнашты. Солдатны соңгы юлга озатырга йөзләгән гади бөгелмәлеләр, аның туганнары, якыннары һәм дуслары килгән. Данил Казаков Украинада махсус хәрби операциядә катнаша. Хәрби бурычларны үтәгәндә авыр яралана һәм вафат була. Очень тяжелым сердцем мы все собрались здесь, чтобы проводить последний путь одного из достойнейших сынов нашего города, проводить воина, сына, товарища, земляка, героя Данила Григорьевича Казакова. Исполняя воинский долг на Украине, наш рядовой контрактор показал пример мужества. Данилу было всего 20 лет. Сегодня мы пришли не только попрощаться с нашим солдатом, мы пришли поблагодарить его за воинский подвиг, поклониться ему за то, что он защищал нашу страну, защищал наше будущее. Данил Казаков 2001 елның 18 декабрендә туган. 2017 елда 4-нче гомуми белем бирү мәктәбен, аннан соң Бөгелмә машина төзелеше техникумын тәмамлый. 2021 елның июлендә Үзәк хәрби округның 2-нче гвардия гомум хәрби армиясының 30-нчы аерым мото укчылар бригадасының разведка ротасына контракт хезмәтенә алына. Геройларча халак булган Данил Казаков Россия Федерациясе президентының 165-нче указы нигезендә батырлык ордены белән бүләкләнде. Айгөл Шәрәфиева, Илнар Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Россия хатын-кызлар берлеге махсус операциядә катнашучы Россия хәрбиләренә бүләкләр җыю акциясын игълан итте. Әлеге акциядә битараф булмаган әлмәтлеләр актив катнашты. Тулырак Фирая Юнусова сюжетында. Әлмәт хатын-кызлар бүлеге җитәкчелегендә шәһәр халкыннан, студентлардан һәм гомумән битараф булмаган барлык халыктан җыелган гуманитар ярдәм тәм-том гына түгел, барлык кирәк-ярак, кием-салым һәм балаларның кул эшләреннән дә шушындый күргәзмәләр ясалган. Бу инде Украинада хезмәт иткән һәм гомумән Украинада яшәүче халык өчен матди ярдәм булып бара. Беренчел кирәк-яраклар һәм азык-төлек 31 марттан 3 апрельгә кадәр иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр Единая Россия бүлегендә кабул ителде. Акциядә теләгән һәркем катнаша алды. Әлмәт муниципаль районыннан иртәгә Казанга 300-дән артык посылка китәр дип шандырабыз, инде өметләнеп торабыз. Һәм киләчәктә менә бу акцияны әле белми калганнар, кемдер өлгерә алмый калган, җитешми калган әлмәтлеләр дә бардыр, райондашларыбыз бардыр. Менә андыйлар булса инде, әле бу акция дәвам итә, киләчәктә дә. Шуңа күрә Әлмәт муниципаль районы башкарма комитетына, шулай Единая Россия бүлегенә мөрәҗәгать итә алалар. Тартмалар Украинада хезмәт итүчеләр өчен дә, анда яшәүче халык өчен аерым әзерләнде. Без менә шушы сугышларга, Украина сугышында сугышларга ярдәм акциясына актив кушылдык. Әлмәт хатын-кызлар оешмасы да шушы акцияны без башта Россия битенә күтәреп чыктан, аннан Татарстан и шушы акцияга без дә кушылдык. Безнең үзебезнең шушы хатын-кызлар җәмгыяте әгъзаларының да ярдәме бик зур булды. И безнең чакыруга шәһәребезнең бик күп кешеләре катнашты. Шикәр, он, азык-төлек һәм башка бик күп кирәк-яракны шәһәр эшмәкәрләре, калабыз халкы, студентлар әзерләде. Мәктәп балалары да үзләренең өлешен кертте. Сугышта катнашучыларга ярдәм акциясына бөтен Әлмәт муниципаль районы, шулай ук шәһәрдәшләребез, райондашларыбыз, җитәкчеләр, предпринимательләр, укытучылар, балалар бакчалары, бөтен халык, битараф булмаган бөтен Әлмәт халкы бу акцияга катнашты. Бу чарада бик зур рәхмәт аларга. Аларның ярдәмләре бүгенге көндә бик мөһим. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсе килә.
Жиылган гуманитар ярдәм машиналарга тиелеп Казанга озатылды. Аннан башка шәһәрләрдән җыелган ярдәм белән ул адресатларына китәчәк. Фирай Юнусова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш кампаниясы старт алды. 3 ай ярым эчендә 200-дән артык егет ватан сагына озатылачак. Алар өчен Самарда гадәттән тыш хәлләр министрлыгының шефлыкка алынган частьларында һәм хәрби космик көчләрдә, хәтта Мәскәүдә президент полкында да урыннар каралган. Быел бигрәк тә IT өлкә белгечләренә ихтыяҗ зур. Алар өчен Анапада аерым технополис булдырылган. На здоровье не жалуетесь? Нет, все отлично. Хәрби комиссариатта бүген агалар әйтмешли урак өсте. Тиздән солдат итәгә киясе егетләр медицина тикшерү уза. Барысы да гадәттәгечә. Егетләрнең күзләре үткер, колаклары яхшы ишетергә тиеш. Хирург та, психиатр да үз нәтиҗәләрен чыгара. Рифат Закиров беренче агымдагы хәрби хезмәткә чакырылучыларның берсе. Ул Түбән Кама агросәнәгать көллиятен тәмамлаган. Рифат юл һәм төзелеш машиналары машинисты. Менә дигән инженер-гаскәр солдаты буласы булса да, үзе Росгвардиядә хезмәт итәсе килә, ди. Аның абыйсы да бүген хезмәт итә. Ул элемтәче. 1 елга киткән туганы контракт буенча тагын икенчесенә дә калган. Андрей Горбунов исә диңгезче булам ди, ләкин сәламәтлеге ягыннан хәрби диңгез флотына үтми. Шулай да аның диңгез күрү мөмкинлеге бар. Кая кадрлар җитмәүгә карап, төньяк яки көньяк флотка эләгә ала. Бүген Әлмәт хәрби комиссариатының шефлыкка алган 3 части белән килешү бар. Иң кирәкле белгечләр, машина йөртүчеләр, медицина белгечләре, инженерлар һәм айтишниклар. Соңгыларының урыны җылыда булачак дип тәгаен әйтергә була. Алар өчен Анапа шәһәрендә махсус часть ачылган. Бу язда илебездә хәрби хезмәткә 5000 егет чакырылачак. Оборона министры Сергей Шойгу армиягә баручыларны кайнар нокталарга җибәрмәячәкләр ди. Ә үз хезмәтен тәмамлаучыларны өйләренә озатачаклар. Радифа Нугманова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Кванториумда шәһәр төзелеше советының икенче утырышы узды. Анда Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Владимир Кудряшов, район башлыгы Тимур Нугманов һәм шәһәр төзелеше советы әгъзалары калабызны төзекләндерүгә кагылышлы сорауларны күтәрделәр. Сегодня работа будет несколько построена другим образом. Практически все представленные объекты требуют так или иначе принятия некого решения. Беренче блокта Зарипов урамында урнашкан Татарстанның кече нефть компаниясының офис бинасы һәм Аминов урамында урнашкан офис бинасы каралды. Моннан тыш Радишев урамында урнашкан гаражны тиз туклану нуктасына әйләндерү мәсьәләсе дә хәл ителде. Магазин продовольственного назначения. Второй этаж продукты, тоже магазин продуктов непродовольственного назначения. Коллегиаль карар белән 3 проектта эшләп бетерү өчен җибәрелде. Шелтәләр автомобиль кую урыннары саны, җылылык белән тәэмин итү мәсьәләсен карау, якын-тирә территорияләр шикләрендәге территорияләрне төзекләндерү, керү-чыгу буенча төгәллекләр кертүгә кагылды. Насчет вывесок, мы стеллы вообще стараемся в городе не ставить, потому что стеллы плохая практика, коллеги. Это время пройдет, а эта ерунда будет стоять. То есть, если по факту. Тем более, это же не какой-то огромный торговый центр, где нужна стелла с отменяемыми вывесками стоят. Вот здесь коммерческая эксплуатация как будто не до конца проработана. И вопрос, конечно, проезда. Торак блогында Риза Фахриддин урамы 19 адресы буенча күп фатирлы йорт, Монтажный урамындагы Ривьера Лайф торак комплексы һәм Объездная урамындагы яңа микрорайон төзелешен карадылар. Вот этот первый дом, сегодня начато строительство этого дома. Дом разной этажности. Төзелеш компанияләре вәкилләре торак комплекслар аларның билгеләнешләре һәм хәзерге вакытта үз объектлары буенча башкарылган эшләр турында җентекләп сөйләделәр. Соңыннан Әклим Мөхәммәтҗанов урамы буенча автомобиль юлын төзү мәсьәләсе каралды. Киләсе шәһәр төзелеше советы утырышы 3нче кварталда узачак. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда рассказываем ребятам, молодежи о возможностях, об актуальных вакансиях, актуальной работе. Работа молодым яшьләргә эш проекты Әлмәттә. Күңел ачык, аяклар чаба, куллар селкенә. Калабызда бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган 10 000 адым акциясе узды. Россиянең волейболчы кызлары калабызда җыелды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Работа молодым яшьләргә эш Work-Тур проекты 2 ел эшли һәм эшкә урнашу системасы мөмкинлекләре турында сөйләү өчен Татарстан Республикасы муниципаль районнары буйлап сәяхәт итә. Быел Татарстан Республикасының 10 муниципаль берәмлегендә оештырылачак. 1 апрель көнне әлеге чара Әлмәт шәһәрендә узды. Тулырак алдагы материалда.
Яшьләргә эш ворк туры Татарстан Республикасында яшьләрне эшкә урнаштыру системасын камилләштерүгә, муниципаль районнарны потенциаль эш бирүчеләр белән нәтиҗәле хезмәттәшлекне үстерүгә һәм яшь кешеләрнең хезмәт эшчәнлегенә кызыксынуларын арттыруга җәлеп итү өчен мөһим адым. В республике 45 районов. В каждом районе... Республикада 45 район, һәр районда яшьләр бар. Күпчелек районнарда белем бирү оешмалары бар. Алар арасында мәгълүмат бирү каналлары төрле була. Мондый турлар ул иң яхшы каналларның берсе. Анда без яшьләргә төрле мәгълүмат тапшырабыз. Каналов, где мы информируем молодежь. Ворк тур кысаларында катнашучылар яшьләр өчен сезонлы эшләр турында, яшьләргә эш порталы белән таныша һәм студентлар отрядлары эшчәнлеге турында белә алдылар. Рассказываем ребятам, молодежи о возможностях, об актуальных вакансиях, актуальной работе, которая есть на сегодняшний день. Встречаемся с работодателями и представителями учебных организаций. Мәсәлән, җәйге чорда Татарстан яшьләренең җитештерү предприятиеләренә эшкә урнашу, Республика, Кырым, Краснодарның балалар лагерьларында вожатыйлар булып эшләргә, пассажирлар вагоннарын озатучы булырга яки Камчатка краеның балык эшкәртү предприятиеләренә барырга мөмкинлекләре бар. Күп кенә объектларда бушлай яшәү, туклану, һөнәри белем бирү, юл йөрү һәм медицина каравы өчен эш бирүче хисабына компенсация бирелә. Эта субсидия дает возможность молодому человеку получить смежную профессию и уже работать на предприятии как штатный сотрудник. Ворк тур берничә этаптан торды. Форсайт сессия вакытында студентлар практикасы өчен җаваплы җирле эш бирүчеләр, уку йортларының җаваплы хезмәткәрләре вакытлыча эшкә урнашу һәм предприятиеләрдә практика үтүнең заманча системасын камилләштерү алымнары турында сөйләде. Проект остаханәсендә идеяләр булган балалар смета һәм календарь план төзергә өйрәнделәр. Эшлекле уен студентларга эшкә урнашуның төп этапларына, резюме дөрес итеп язарга, әңгәмә узарга һәм конкурентлыкка сәләтле булырга өйрәнүдә ярдәм итте. Здравствуйте, меня зовут Залева Камила. И я хочу рассказать о своем резюме. Һәр район өчен билгеле бер күләмдә квоталар бүлеп бирелгән. Биредә иң актив вәкилләргә 22 апрельдә Казанда узачак Республика яшьләр форумына юлламалар тапшырдылар. Пройдет действительно большой масштабный форум, где ребятам будет интересно не только в сфере трудоустройства, но и реализация также проектной деятельности. Пройдет очень много встреч с представителями, федеральными нашими представителями тоже, ну и, конечно, региональными. Алсунариева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына сәламәт яшәү рәвеше алып баруга 10 000 адым бөтен Россия акциясы 2022 елның 3 апрелендә Россия Федерациясының барлык субъектларында бер вакытта уздырылды. Акция бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган иде. Чарада безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Бөтен дөнья сәламәтлек көнендә Россиядә һәм гомумән барлык шәһәрләрдә дә тормышка 10 000 адым акциясе бер көндә узды. Икенче ел рәттән аңа Әлмәттә кушыла. Бу көнне 300 дән артык кеше үзләренең 10 000 адымын үтәр өчен урамга чыкты. Әлеге акциядә яшь аралыгы шикле түгел, ләкин шулай да өлкән яшьтәгеләр күбрәк катнаша. Чөнки акциянең максаты сәламәт яшәү рәвешен сайлауга һәм алып баруга максималь санда халыкның игътибарын җәлеп итү. Планетаның сәламәтлеге безнең сәламәтлек дигән девиз астында үтте. Чарада барлык теләүчеләр дә катнаша алды. А у нас маршрут пролегает старт у нас и открыт. Безнең маршрут шәһәр стадионыннан башлана, яңадан Каскад аркылы күлгә тоташа, аннары кире шәһәр стадионыннан тәмамлана. В сторону, обратно на стадион. 6 000-нан алып 10 000 адым кешегә нормаль физик активлыкны саклап калу өчен нәкъ менә шуның кадәр аралыкны узарга кирәк. Бу ераклык 7 километрны тәшкил итә. Тормышка 10 000 адым акциясында катнашучылар якынча шуның кадәр аралыкны узды. Көн сайын фитнеска йөрибез, ел сайын, елда дитәм катнашам. Көн сайын йөрибез, фитнеска йөрибез, җәяү барабыз, җәяү кайтабыз. Фитнеска йөрибез 5 ел, занимаемся. Паркта кыш буе занимаемся. Хәзер в РДК танцуем. Күңел ачык, аяклар чаба, куллар селкенә, биюсе генә килә, бөтенесе дә шул хәтле рәхәт. Мондый рәхәтне безнең яшьтә Аллаһка шөкер дип яшәргә кирәк. Иң өлкән катнашучыга 81 яшь булса, иң яшь катнашучылар студентлар иде. Барысы да пенсионерлар да, эшче яшьләр дә, студентлар да бер юлы старт алды. Беренчедән яхшы кайф, икенчедән бер группа белән бергә чыктык. Һәр катнашучының да кәефе яхшы иде бу көнне. Кояшлы җылы көндә кәефне күтәрергә менә дигән сәбәпче булды. Адым атлап кына калмадылар, рәхәтләнеп биеп, күңел дә ачарга җитештеләр. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр, шул принцип белән яшибез, көн саен занимация итәбез. Яшьтән үк шөгырьләнәм физкультура белән. Бөтен ярышларда тырышам. Ярышларда призовойлар урын алам. Монда бик әйбәт. Общение, настроение
настроение, здоровье, харакатта баракат бар. Алда да шулай спорт белән заниматься итәргә насип булсын. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән. Фирай Юнусова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. 1 апрельдән 3-сенә кадәр стиль жизни фитнес үзәгендә 2008-2009 елгы кызлар арасында волейбол буенча бөтен Россия турниры узды. Әлмәтнең волейбол федерациясе призларына узган ярышта 10 команда көч сынашты. Калабыз кунаклары белән без дә сөйләшеп кайттык. Бөтен Россия волейбол турнирының ачылу парадында илебез һәм республикабыз гимннары яңгыраганнан соң һәр командага милли сый бауырсак тапшырылды. Акролайф акробатик үзәгендә шөгыльләнүче төрле яшьтәге егет-кызлар чыгышыннан соң тантаналы ачыш тәмамланып, уеннар дәвам итте. Спортлар Әлмәт, Саратов, Самара, Түбән Новгород, Күмертау, Ижевск, Тольятти, Бөгелмә дауын яклады. Калабызны Наталья Куршина җитәкчелегендәге 2 команда тәкъдим итте. Түбән Новгородларда 2 команда белән турнир катнашучылары булды. Түбән Новгородның 1 һәм 2 командасын әзерләүче Екатерина Крылова 9 яшеннән волейболда. Балачакта профессиональ уйный, аннары Суперлигада 10 ел. 31 ел волейбол белән тыгыз бәйләнештә булган волейбол буенча спорт мастеры 12 ел балаларны әзерли. Шуның 10-сы Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә. Мы первый раз приехали в город Альметьевск. Я очень приятно удивлена. Без беренче тапкыр Әлмәттә мин мондый зур ярышлар булуына куанам. Зур ярыш төрле регионнан 10 команда җыелган. Бары да югары дәрәҗәдә ачыш парады. Җитәкчеләрнең килүе Әлмәттә волейбол үсештә, аны яраталар, тамашачылар карыйлар. Это означает то, что в Альметьевске развит волейбол, что его любят, что его смотрят зрители. 12 яшьлек Ольга Соловьева Түбән Новгородның 1 командасы капитаны. Абыйсы 5 ел уйный, үзе 2 класстан. Күптән түгел аның командасы волейбол буенча ил беренчелегенең финалына узган. Я занимаюсь уже 4-й год волейболом. Мин 4-нче ел шөгыльләнәм. Миңа туп белән уйнау бик ошый. Соңгы ярышларыбыз Россия ярымфиналы. Без 1 урынны алдык. Россия, мы заняли 1 место. Тольяттидан Василина 6 ел вокал белән шөгыльләнеп волейболга килгән. 2 елдан артык кына шөгыльләнсә дә волейбол буенча инде 2-нче үсмерләр разряды да бар. Я первый раз в Альметьевске вообще в... Беренче тапкыр Әлмәттә, Татарстанда да булганым юк иде. Бәләкәй, рәхәт Әлмәт. Шәһәр башында матур яңа йортлар миңа бик ошый. Новостройки красивые. Мне очень нравится Альметьевск. Уеннар башта әйләнеш системасы буенча 2 группада узды. Аннан ярымфиналлар һәм финал узды. Җиңүчеләр һәм призерлар өчен кубок һәм медальләр, ә турнирның иң яхшы уенчылары һәм барлык тренерларга истәлекле призлар һәм бүләкләр әзерләгәннәр. Оештыручылар сүзләренчә, пандемия сәбәпле кызлар өчен ел сайын уздырылучы турнир үтмәгән. Хәзер традиция кире кайтарыла һәм киләчәктә уздырырбыз дип өметләнәләр. Единственное, наша федерация и вообще все мероприятия, которые мы проводим, существуют благодаря поддержке благотворительного фонда «Татнефть». Безнең федерация оештырган барлык чаралар Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән гамәлдә. Грантлар программасын җитәкләүче Газизова Эльмира Өлфәт кызы безгә үсәргә ярдәм итә. Она нам помогает развиваться, следит за нами пристально, помогает, участвует в нашей жизни. Ялларда стиль жизни фитнес үзәгендә үткән уеннар буенча җиңүчеләр Түбән Новгородның 1 командасы, 2 урында Әлмәтнең 1 командасы, Мактаулы 3 урында Саратовлылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.